Бүген бәйрәм көн, белем көне, 1 сентябрь. Бөтен җәмәгатьчелекнең көтеп алган көне дисәк тә дөрес була торгандыр. Чөнки балалар сагынып көтә мәктәпне, ата-аналар балаларын или оныкларын мәктәп бусагасына илтәләр. Укытучылар, тәрбиячеләр, шуңа күрә район башлыгы буларак, үземнең исемнән, район советы башкарма комитеты исеменнән барлык район халкын шушы бәйрәм белән, белем көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Исән-имин булып, сәламәт булып, яңа уку елында бергә матур итеп үткәреп җибәрергә язсын дип теләп калам. Мәгариф системасы, белем бирү системасы ул бүгенге көндә иң алгы планга куеп эшли торган эшебез безнең. Чөнки районыбызның киләчәге элек әле ул кадәр үк бәйле булмаса да, хәзер балалар бакчасындагы эштән, мәктәпләрдәге эшнең торышыннан күпме балабызның язмышы хәл ителә. Тем более хәзерге заманда цифровизация, цифрлы экономика дигән чорда, дүртенче технологик революция дигән чорда белем бирү оешмаларының әһәмияте артканнан арта бара. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, безнең укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез алар һәрвакыт әйдәп баручылар булды республикадан. Киләчәктә дә алар шундый дәрәҗәдә калырлар, үзебезнең балаларыбызга матур итеп, үзебезнең туган телебездә, татар телебездә белем биреп, тәрбияле итеп, мөселман балаларына хас сыйфатлар белән генә тирән белемле итеп, матур итеп яңа юлга әзерләрбез дип. Чын күңелдән котлыйм, исән-имин булыйк, бәйрәм белән барыгызны.